Сәлем дуслар, сезин белән Алина Саф. И мин бүген урамда сезгә реакция төшерәм. Мин әзерәк куркам, анда күп кешеләр йөри. Надеюсь, аларга без мешать итмибез, башлыйбыз. Минем вакыт бар пока икән. Надеюсь, монда мине ишетәсез сез. Бик матур. Урамда да утыра бу кыз. Бик матур, вообще бик матур. Кыз да бик чибәр, матур җырлый. Бу инструментта мин дә уйналам. Бер айдан мин Tresemme Violet Blonde Shine с фиолетовым пигментом и экстрактом. Бер айдан мин дә үзем уйлап карадым. Имя ошады. Домбра. Бу домбра. Точно. Бик матур тавышы, шундый тыңлыйсың, ошасың килә монда. Ушып китәсең килә. Мин вообще нормально, да, бүген фон выбрала урам, и монда урамда да җырлыйлар. Просто интуиция.
Shunday keldi. Так-то мен әзрәк куркам да, монда кешеләр бара. Олар карыйлар, наушники белән мин пыталась сделать, но что-то минем чыкмады. Минем тавыш ишетә, а тавыш видео ишетми. Вот. А так меня бик ошады, бик матур. Так-то җырларга, уйнарга это вообще-то очень трудно. Трудно була. Тыйнак. Нет, не тыйнак. Ну, кыз кишле, бик матур, шундай киемнәр матур, алкалар, прям традиционный кием. Конечно, мин аңламадым нәрсә турында бу җыр. Булбулым, нәрсә ул булбулым икән? Булбулым, монда манчай, что ли, җырладылар. Бездә монча була баня, белмим ничек була анда. Может быть, кыш турында җырладылар монда. Булбулым. Бик матур шундай. Может быть, кыш турында, сандугач, не знаю. Комментарий языгыз нәрсә турында. Ну, бик тыңларга яхшы булды. Монда кеше мине үтте шулай. Карап нәрсә мин монда төшерә. А мин так шундай расслабленный, кулны куйды, шундай төшерәм әйбәт кенә. Менә шулай бик матур булды. Мен бик ошады. Рәхмәт, керемет. Сезгә комментарий язган өчен. Бер ай үтте, мин реакция төшерәм. Вообще нормально. Менә шулай. Да, это йөри бик матур. Рәхмәт сезгә карарган өчен. Миңа комментарий языгыз. Сезнең белән булды Алина Саф. Сау булыгыз, дуслар. Пока. Сау булыгыз. Мин әйтәм, сау булыгыз.